Исәнмесез яраткан тамашачыбыз, сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз, аның алып баручысы мин Лилия Кадырова. Бу тапшыру нәкъ менә минем яшьтәшләрем һәм миннән әз генә өлкәнрәкләр өчен бик тә кызык булыр. Чөнки бүген бездә кунакта бик кызыклы һәм бик уникаль кеше. 2005 елларда татар рэпын сәхнәгә алып менгән. Шул рәвешле бик күп үзенә игътибар җәлеп иткән һәм бик күп тәнкыйтьләргә дә дучар булган, үзен исә явызлык фәрештәсе дип атаган Шәкүр булыр. Син ышанмыйсың миңа, һәм мин һаман бер ялгыз. Төнге күктә болытлар, минем өчен син йолдыз. Йолдызларның яктысы юлларымны яктырта. Ә мин саныйм минутлар, сәгатьләр ялгызлыкта. Сиңа язган хатларым җавапсыз әле дә. Мин монда, чагымда, кайгырма бернигә. Күңелемнең ярасы, синсез үткән көннәрем. Ник сыграта йөрәкне, сиңа язган гөлләрем. Нигә? Үзмә миңа. Нигә? Гомерләре кыска бирәктә. Uyandım кинәт кенә, син йоклыйдың әле. Мин карадым тәрәзәгә, язdım соңгы көннәре. Ашыкмыйча киендем, алдым дәфтәр битен һәм язdım соңгы сүзләремне. Мин сагынмыйм, сау бул көтмә, мин карадым йөзеңә. Һәммә хисләр уянмады, димәк сүнде сыелды. Кулда гөле генә калды, мин сагынмыйм. Оныт мине, аптыратма, шалтыратып. Хатлар язып азапланма, үкрәләмә, бу бит язмыш синең кан. Өлгермәскә суакалы, бу көнүдә яшәргә. Уйларымда буталы, дөнья мине сындырмас. Мәңге яшәр өметем, мин тырышам үзгәртергә бу дөньяны булган хәтле. Дөнья тукта. Dünya tukta. Дөнья тукта. Җырлыйбыз бергә! Зинһар тукта. Мин өлгермим бит артыңа. Иштән кайтам өйгә. Атнасына 5 көн рәттән төнге 3тә ятам йокларга. Һәм уяна алмыйм иртән, ага кичләр. Машинага тула төтен, бүген кичә иртәгә. Һәрбер көн зур тизлектә. Төрле уйлар керә башка. Булды, китәм сәхнәдән. Ул бер нәрсә бирми миңа. Һәммә нәкәшләр сырый. Бармы яңа җырлар, брат? Алам дәфтәремне кулга һәм утырып язам кабат. Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйлам, минем бәхет илем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә без ирекле идек. Сәлам, Шәкүр. Исәнме, Лилия? Сине әз генә югалткан тамашачы өчен бүген син бераз гына хәтта көтелмәгән кунактырда. Сүзендә шуннан башлыйсы килә, шундый зур, ташкын булып, яшен булып, ут булып килеп кергәннән соң, бөтен халык шашып, татарча рэп тыңлый башлаганнан соң, ничек килеп кирдең, шулай юкка да чыктың кебек син? Бу сорауга җаваплар яңгырады инде алдагы интервьюларда, ләкин теге киң аудитория ишетмәгәндер дип уйлап торам, һәм инде монда аңлатма бирергә кирәк. Нишләп юкка чыктым? Иң беренчедән ул әйтәләр бит, сыртың белән түшәмгә терәләсең дә нишләргә белмисең. Җырлар кабатлана башлады, теге темалар, мәүзухлары дип әйтик инде татарча. Алар да кабатлана башлады, рифмалар кабатлана башлады, музыка, шул ук музыка һәрбер җырга сеңә башлады. Шуңа күрә әйтәләр бит, кайбер башкаручылар үзләренең теге пик ноктасында булган мизгелләрен тотып калмакчы булалар. Һәм теге яза башлар яңа җырлар, ул җырларның теге тәме бетә башлый, алар төшенкелеккә биреләләр. Мин бу этапны үтәргә теләмәдем. Минемчә, әгәр дә ки теге китергә җыйгансың икән, аны пик ноктасында китергә кирәк. Теге депрессиягә бирелмичә, теге реалийлардан үзеп
алалар бит кешеләрне. Менә шундый этапларны үтәргә теләмәгән идем мин. Шуңа күрә китергә теге зур сәхнәне калдырырга ният кылдым дип әйтәләр. Ләкин китсәң дә яңа җырлар язылып торган икән, аны без генә белмәгәнбез. Теге киң аудиторияга гына чыкмаган ул җырлар. Киткәннән соң иң теге халыкка таралган җырлар ул Флора Байгучи һәм Зөлфәт Хәкимнең кушымтасын кулланып яздырылган Зомбиленд җыры. Мен күп кенә танышларның телефоннары шалтыраганда яки будильниклары уяткычларында дип әйтик инде. Алар шул җырны куя иделәр. Менә. Аннары инде исә мин бары тик иҗат белән генә шөгыльләндем, бернинди пиарсыз, бернинди рекламаларсыз, бары тик иҗат. Димәк инде теге Барс Медиа белән эшләгән чакта, теге җырлар радиода яңгыраган чакта, мин ел дәврендә альбом яздырырга өлгерә идем. Инде зур сәхнәне калдырганнан соң бары тик бер альбом чыкты һәм инде бары тик аерым җырлар гына чыгып торды, елга бер яки ике җыр. Менә хәзер шул ук Барс Медиа инде сине бик нык күрәсе килә сәхнәдә, һәм тамашачының да күрәсе киләдер, чөнки менә бу рэп юнәлеше ничектер һаман да чыгып җитә алмый, үсеп китә алмый. Менә без синең белән экран артында сөйләшкәндә дә син әйткән инде шундый фикерне, мин менә әзме-күпме юлны таптадым да, һәм ул юлдан әле баручылар булыр дип уйладым, ләкин баручылар булмады дип. Ничек уйлыйсың, сәбәпләре нәрсә булды икән? Сәбәпләре, төп сәбәп безнең татар сәхнәсе, татар эстрадасы, мәсәлән, рус эстрадасы белән чагыштырганда, алай киң мөмкинлекләр бирми. Чөнки, мәсәлән, статистикага биреләсем килми, татарча сөйләшүче кешеләр теге татарларның гомумән алган күләмендә бик күп түгел. Бу кызганыч. Һәм инде татар музыкасын тыңлаучылар алар арасында шулай ук бик зур процент түгел. Инде татарча рэпны тыңлаучылар бу инде гомумән алганда күз алдына китереп була ничә процент. Икенчедән, без синең белән сөйләшкәнчә, һәрбер музыка юнәлешен, рэп булсынмы, поп булсынмы, джаз булсынмы, төрле юнәлешен үстереп барыр өчен, алга этеп барыр өчен бу юнәлешнең кулы яки җанатыры булырга кирәк. Без бит нәрсә дип әйттек әле, бытовуха дигән сүзне. Көн күреш, көндәлек мәшәкатьләре, кеше иләнә, көндәлек мәшәкатьләренә чума башы белән, кредитлар, ипотекалар, хезмәт хакыларга кирәк, машиналарга кирәк, моны кирәк. Бу кешенең иҗади теге упкынын сүндерә. Һәм инде бу аның көндәлек мәшәкатьләренә чумуы, теге баш белән каплана һәм аның иҗади шаткынын, иҗади упкынын дип әйтик инде, иҗади учагын дип әйтик, сүндерә. Сүндерә. Синдә шундыйрак процесс булды, шулай ук. Берникадәр вакытка шулай булды. Тик моның сәбәбе бар, бәлкем соңрак сөйләшеп алырбыз бу хакта. Теге ноктасына җиткәч дип әйтик инде. Менә ул вакыттагы бик күп җырлар чыгып өлгерде бит инде, хәтта ки анда легендар Илһам Шакиров белән бергә сез татар җырында да чыгыш ясадыгыз. Син менә ул чактагы Шакур һәм бүгенге Шакур арасында аерма бармы, юкмы? Ничек уйлыйсың? Җырлар язганда аерма бармы? Әлбәттә бар. Син ул вакытта нинди зур масштабларда эшләүеңне аңлый идеңме үзең? Дөресен әйткәндә, юк. Юк. Минем өчен менә төп ләззәт алу процессы ул җырлар язу һәм җырларны яздыру иде. Сәхнәгә чыгып җырлау минем өчен андый канәгатьлек бирмидер. Бу минем өчен ниндидер сынау иде, дөресен әйткәндә. Чөнки бик авыр сәхнәдә торган чакта кешеләрнең сиңа ничек сине ничек каршы алуын күзәтергә, күрергә һәм әлбәттә гомумән алганда бу авыр процесс. Инде син кире сәхнә артына кергәч, син әйтәләр, "Вообще шәп булды. Прям классно булды." Һәм син бит сәхнәдә идең әле генә. Син аларның алкышларын ишетмәдең, син аларның күзләрен теге ут яктыра сәхнәдән. Күп очракларда теге тотып өлгермәдең. Юк. Һәм
Шуңа күрә менә Илһам абый белән яздырганда, Илһам абый гомумән алганда менә һаман сөйлим мин аны. Бик гади бер нинди теге пафос сүз искәрдедер инде ул хәриме, теге пафос булсын инде. Миндек юк инде. Андый нәрсә гомумән алганда юк иде. Минем ул вакытта хәтерләсәң, бер 4-5 балдак, теге көмеш балдаклар, перстеньнар. Монда көмеш, тешләрем үземнеке генә калды, Аллага шөкер, анда куйдырыр идем, чып алса. Без очраштык Илһам абый белән Барс медианың конференц залында, һәм мин утырдым, минем кулларыма кояш төшәдер. Һәм Илһам абый үзенең никашына, аның белән никашы йөри, шулай Илһам әйтә, карале кулларындагы балдаклар ничек ялтырый. То есть кеше бер сүз әйтмәде, син кем? Сиңа нәрсә кирәк? Ник мин синең белән яздырырга тиеш? Син минең кем икәнлегемне беләсеңме дип, андый бер сүз булмады. Мин үзем дә менә алай үзен тоткан кешеләрне бик яратып бетермим. Мин андый кешеләр белән дистанция куярга тырышам, тотырга тырышам. Чөнки минемчә син шул ук иттән, шул ук күзәнәкләрдән торасың, йолдыз тузаныннан бары тик. Син беркем түгел. Әгәр дә, ладно, бу ярамый сорау, теге минем хәзер эмоциональ якка күчерә. Кірмей күзләремә, урамда куя томан, уйланасы иде миңа, һәм мин каядыр ашыгам, мин гел куркам өлгермәскә, мин ышанам, кемдер көтә, мин канатсыз эчә беләм, һәммә җаным читлектә, сау булсынмы мәхәббәтең, гафу ит алмадым сине, һәммә хәтер мәңге саклар син калдырган эзләремне, өметләнеп көтмә мине, мин синең язмышың түгел, арган күзләр төнге юлда, офыкларга тарта күңел, мин гел эзлим тынычлыкны, һәммә нәрсә ул тынычлык, без аңларбыз берәр көнне, әлегә явызлык, нәфрәт тулы йөрәкләрдә яна тәмугы сыман, мәрхәмәтле коткарыр, һәммә кемне һәм кайчан, мин ышанам якты көннәр, әле алда, мин ышанам, мин сүз бирәм җиңелмәскә, борылмаска туры юлда, берәр көнне мин кайтырмын, сагынып туган якларымны, данлы халык баласы, мин дә агар татар каны. Менә син әйтәсең бит, мин тоймый идем менә сәхнәдә, миңа әйтәләр, әйбәт булды, тегеләй, булай, тамашачы да кабул итте. Сиңа бәлки бик тиз килгәндер ул популярлык. Уйлаганың юкмы син ул турыда? Чөнки ул вакытта ничектер менә Барс медиа компаниясе шундый ташкын итеп бәреп кертте ул яшьләрне. Һәм барсы да ничектер бик шума да барды кебек. Сезнең өчен әлбәттә шума булмады инде, ул продюсерлар өчен дә шума булмады. Ләкин тамашачы өчен ул бик тиз этап булды. Бу, минем уйлавымча, бу елны дип әйтик бит, 2005 елны күп кенә сәләтле башкаручылар җыелды. Ландыш Нигъмәтҗанова, Иркә, Илдар Әхмәтов, Илшат Вәлиев, Раяз Фасыйхов, Мөнир Рахмаев. Бу бит инде бу кешеләрне бергә җыйсаң, тулаем концерт куярга була. Алар сәләтле кешеләр, әле дә иҗат итәләр, әле дә иҗатта берсе дә төшеп калмады, ялгышмасам. Кайберәүләр белән аралашабыз, әле дә теге тирән хөрмәт белән карыйм аларга. Шуңа күрә сәбәп шундадыр. Була шундый этап һәр нәрсәдә бик сәләтле башкаручылар дип әйтик инде, җырчылар, язучылар, алар җыелып бер сәләбитик. Индер ташкын ясылар, юл яралар. Һәм инде үзенчәлекле музыкаль революция барлыкка килә. Син ул елларда Барс медиада үзенчәлекле революция булды дип уйлыйсың? Минемчә, чөнки әйтәм бит, үзенчәлекле караш белән яшьләр музыкага үзенчәлекле караш белән килделәр, димәк инде теге электән винтаж музыка, винтаж белем генә түгел, инде заманча ул вакытта бит R&B, рэп юнәлеше бик популяр иде. R&B юнәлеше, җин, төрле музыканың төрле юнәлешләре популярлашып килә башлады дип әйтик инде. Һәм аннан ниндидер элементлар алырга буладыр.
тупланып. Атна сайын әле татарча дискотекалар бар, я хәтерлим. Әлбәттә. Шул Әлбәттә ук бу инде рингтоннар. Хәтта менә синең җырың да минем телефонда рингтонда торадыр. Мин сагынмыйм. Ул вакыт 2005-тән алып 2010 елга кадәр ул татар дискотекаларының алтын чоры дип әйтеп була аны. Шуннан да. Бу менә алтын чор. Белмим, хәзер бүгенге көндә яки алга таба андый нәрсә булыр микән, юк микән, ләкин булыр дип ышанып калам, чөнки бу теге тулаем солянкалар мәсәлән форматындагы булмаган башкаручылар өчен бу чыннан да яхшы площадкалар үзләрен күрсәтергә һәм инде дискотекаларга бит теге яулык киеп, теге әбиләр, апалар килмиләр бит инде алар. Дискотекаларга теге заманчарак музыканы яраткан, заманчарак музыкага сусаган кешеләр килә. Шуңа күрә әлбәттә бу алар өчен яхшы площадка, минем уйлавымча, татар дискотек дип иртәдерәк без бит. Дискотекаларның алтын чоры иде һәм тик нишләптер бу период дип әйтик, төшенкелеккә килде. Ләкин бүгенге көндә минем уйлавымча бу алтын чорны, татар дискотекларының алтын чорын яңадан кире кайтарырга була. Кире кайтарып карау этабында без чыннан да менә хәзер җәй башлана. Ачык һавада татар радиосы атна сайын дискотека оештыра. Син анда кил, җырла. Без сине көтеп калабыз. Алла боерса. Үзеңнең өлешеңне көтү шу дискотекаларны яңадан яшьләр арасына кайтаруда. Чөнки беләсең, ул бит әле татарча дискотекага татар яшьләре килә һәм ул бит әле танышу, кавышу, дуслашу урынында иде, әйме? Хәтерлисеңме? Әлбәттә, ничә генә. Ул бит шундый ниндидер әле татарча сөйләшүне дә пропагандалый. Үз милләтеңнән булган кеше белән танышып китүне дә мөмкинлек бирә. Карт кешеләр әйтмешли, шәп вакыт иде, әйме? Шәп вакыт иде, без карап мин синең белән хәзер үз ниндидер бер дулкынында булгач, үткән кешеләр кебек. Безне өлкәнрәк кеше караса, эй Алла, сез дә булдыгызмы дип утырадыр инде, әйме? Һәм хәзер менә яңадан сине сәхнәдә бик нык күрәсе килә һәм беләм, син бик менә ничек дип әйтим инде. Шундый тәмле бер көн машинада утырдым да, татар радиосын кабызып җибәрдем һәм бу мәйтәм Шәкүр. Бу Шәкүр генә була ала, мәйтәм мин теге заманнан калган ритмнарымны ишетәм әле, әйме? Шундый матур җыранда Тынакиян, нәрсәдер менә шундый рәхәт сүзләр. Алмаз Мирзаянов белән берлектә язылган Вектор дип аталган җыр. Ничек туды? Ничек аны менә шулай зур сәхнәгә чыгарырга дип уйладың? Вакыты җитте дип уйладыңмы? Дөресен әйткәндә, әле тәкъдимне кабул итү булдымы компаниянең? Юк, дөресен әйткәндә, бу җырда минем җырлар ничек туа, менә процесс турында кыскача гына. Мин музыканы табам, теге безнеңчә минус дип атала инде. Миңа улышый һәм шул вакытта мин кушымтасын, дуэт булса, кушымтасын кем башкарганын беләм инде ул мизгелдә. Тик менә Алмаз Мирзаянов белән без таныш түгел идек ул вакытта. Мин теге дусларымнан телефонын алдым да, сөйләшеп, очрашып, мен әйтәм, менә мондый җыр бар. Яздырсак, нәрсә дип уйлыйсың? Давай, эшләп карыйк дип. Вот. Шулай барлыкка килде. Бу инде теге беркем уйламаган, Алмаз да, мин дә бу җырны теге радиога бирербез дип, яки эшләрбез дип. Ләкин вакыты җиткән. Биреп карарга булды. Сау бул, исәнме? Чираттагы көзнең уртасына җиткәндә, мин күчендем дип үзәктән китәр диеп борчуларым, каршы алыр өчен тимер кошларым кайтканын, гел шул ук бер үк мәшәкать, сызып атам атналарны, бәрәкәтсез хәрәкәттә тулыксыз көннәр катламы. Сау бул, исәнме? Үзелгән элемтәләр рәтенә кергәндә, булгатып суларны арада, янам яңадан, яңадан, иске ямауга яңа ямаулар, яңа ярада яңа яралар, булгатып суларны арада, янам яңадан, яңадан, иске ямауга яңа ямаулар, яңа ярада яңа яралар. Әмді тизден яңа җыр чыга.
бу эфирны караучылар аны Силгешегем, искиткеч. рәхмәт. Бик менә шундый миңа Мин- калса. мин безнең Лилиягә бу- тыңлатып безнең карадым. буынга бик ошый торган җыр булачак бу. Мин бик тә теге өмет итәм шулай булыр дип, чөнки бу җырның идеясы ялгышмасам бер 6-7 ел башымда яшәде, йөрде, ничектер теге үз сәгатен көтте. Әйтәләр бит, җиргә ыргыткан орлык та 1 секундта чыкмый дип, аңа вакыт кирәк дип. Вакыт кирәк. Да, һәм инде эфирны караучылар бәлкем кайберәүләр ишеткәндер инде. Комментарийларын бәлки калдырырлар, менә үзенең фикерен, тамашачының фикерен ишетү кызык бит, әйме? Мин бик яратам татар халык җырлары белән яки татар халкыбызның теге элекеге винтаж җырлары белән эшләргә бик яратам. Сизелә ул синең иҗатыңда бик. Теге минем үземә дә зур, бик тирән ләззәт китерә ул. Менә бу процессның өстендә эшләү. Чөнки бу җырга, бәлкем онытылган җырга да ниндидер яңа сулыш, яңа свежий караш дип әйтик инде. Свежий безнең татарча ничек? Заманча дип тәрҗемә итеп куйып. Заманча, теге дымлы пульверизатордан су сипкән менә шундый караш. Шуңа күрә миңа ошандый берләр, мин яратам шулай, шундый юнәлештә иҗат итәргә. Әйләнә карусель, әйләнә сәгатемнең көмеш уклары, әйләнә бар дөнья. Һөйрмәсе белән туздырып булганын бер ни тормый тиссо. Муендагы алтын муенса барысы да тимер кисәге. Җаныңда 1 грамм кешелегең калмаса, ничә ай бер хәбәрсез, радарларымда юк хәрәкәт. Шикәрсез кофе, конверслар, худи ялан тән өстенә, үтәлмәгән антлар. Таш булып өстериләр аска, карап бары тик сал. Карапның җилкәннәрен җил назламаса. Рэпны күп кеше чыннан да ниндер теге проблема күтәрү, агрессивлык белән кабул итсә дә, әйме, ләкин синең рэптан ниндер менә шул ук татар милләтенең, татар сәнгатенең име асыл ташы булырдык җырларны да алып кертеп җибәрүең. Һәм мин бик гаҗәпләндем. Әле күп еллар элек үк синең нәкъ менә шәһәрдә тәрбияләнеп үскән бала булуыңа, шул кадәр чиста татарча сөйләшүеңә һәм татар әдәбиятын шундый яратуыңа, син мәсәлән, без әле тапшыру башланганчы Ринат Харисның монда китабы бар икән, монда тегеләй, булай сөйләшеп утырабыз, әйме. Һәм син һәрбер татар әдәбияты дисәң дә, татар сәнгате дисәң дә тирән кирип китә алырдай кеше бүген. Дөресен әйткәндә, бик зур рәхмәт, шундый матур, җылы сүзләр әйттең син, әмма дә ләкин мин татарча әсәрләр укырга минем өчен кыенрак. Син русча уйлыйсыңмы? Мин үч телдә уйлыйм, дөресен әйткәндә, чөнки минем бик күп кенә дусларым Европада яшиләр, Африка илләрендә, бик күп кенә кеше, теге бик күп кенә дусларым яши чит илләрдә. Без һаман инглиз телендә аралашып торабыз. Һәм инде үз-үземдә күзәтә башладым. Теге татарча да уйлыйсың, урысча да уйлыйсың, инглизчә да уйлыйсың кайчагын, кайбер ниндидер ситуацияларда. Шуңа күрә монда мөмкинлегегез булса, телләрне өйрәнегез. Ничәмә кадәр күп тел өйрәнсәгез, баш миегез шуңа кадәр яхшырак эшли башлый. Минем уйлавымча шул. Мөмкинлегем булса, вакытым җитсә, мин тагын испан телендә өйрәнер идем. Миңа бик тә ошый яңгырашы. Мин теге сеңелләремнең берсе Испаниядә яшәде. Һәм бик сирәк очрашабыз, әмма дә ләкин аның белән очрашкач, мин әйтәм, сөйлә испанча. Ул сөйләп җибәрә дә шундый рәхәт булып. Рәхәт булып китә. Әйтәм, класс. Үзем өйрәнеп карадым, әмма дә ләкин моңа бик күп вакыт кирәк, моңа бик күп игътибар кирәк булып чыкмады. Әлегә. Вакыты җитмәгән әлегә.
Менә вакыты җитмәгән дип, син име сәнгатьтән киткәчтен дип әйтеген димме, зур сәнгатьтән, профессиональ сәнгатьтән киткәчтен. Шундый бер момент булдымы, без бер съемкага әзерлибез һәм очраклы рәвештә генә язып җибәрәм хат. Һәм хатка бик адекват, бик матур җавап килә, ярдәм итәм дигән җавап килә, мин әле аның син икәнен дә белмим. Һәм син хәзерге вакытта эшлисең, дөрес итеп үзең әйт әле. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Әйе. Министрлыгының үзендә түгел инде, безнең Казанның 2нче номерлы эзләү һәм коткару Эзләү һәм коткару отряды, Заналь. Безнең Казаннан кала әле тагын Казанны урап алган 7 районы бар. Безнең җаваплылык зонасы. Ничек бу эшкә килеп кирдең? Ничек кыскарак, ничек нинди җавап кайтарам икән? Чөнки монда тулаем бер зур хикәя, монда дусларыбызның берсе суламыйча, тын ала алмыйча ятты, аны реанимацияларга туры килде. Берничә тапкыр шул кичен, бу инде ничә еллар элек. Шул ниндидер зур йогынты ясады, ниндидер эмоциональ этәргеч бирде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының бер вәкиле булырга. Һәм син ялгышмасам инде шактый озак. 2015 елдан 8 ел булалы берсе. 8 ел бу эштә. Шактый зур һәм катлаулы миссия бит инде бу. Кемнеңдер гомере кайвакыт нәкъ менә Аллаһ Тәгаләнең һәм сезнең кулларда дигән сүз. Кызганычка каршы шулай. Шулай булгаларга мөмкин әйе. Һәм менә шундый катлаулы темага килеп кергәнбез икән, әйдә катлаулы сорауларны шушы урында биреп, шушыннан аннан соң башка темага күчербез, име? Синең хәзер без беләбез инде гаиләле кеше икәнлегеңне, име? Менә без сине сәхнәдә бер төрле беләбез, име? Дус буларак икенче төрле беләбез. Идә син нинди әти? Нинди ирсин тормыш иптәшеңә? Чөнки син балалар турында сөйләгәндә, син бөтенләй син шәкүр түгел, син алмаз, син башка. Бу бит инде балаларың. Мин белмим ничек аңлатырга моны. Идә мин менә идәге булган халәтемне дип әйтәм, халәт дөрес тә түгелдер инде. Мин нинди идә андый кеше буларак мине беркем дә күрә алмый. Чөнки идә мин үзем була алам. Теге Оркада баланы сикертә торган алмаз. Син дә ул видеоны күрдеңме? Белем, балалар белән рәхәт. Үзеңнең балачагыңа кайтып була. Кайта аласың. Бу бит тагын бер форсат. Сиңа балачакта әти-әниең әйткән сүзләрне син аларга әйтә аласың. Ул бит шулай ук рәхәт. Шулай. Менә үзеңнең балаларың булгач, син аңларсың дип әйтәләр. Безгә ешкына әйтә. Мин аңладым. Менә шуңа күрә идә мин гомумән алганда бүтән кеше. Андый кеше буларак мине беркем күрә алмаячак бер кашанда. Бу идә безнең үзебезнең теге дәүләт кичкенә генә дәүләт, безнең экосистема, атмосфера. Мин шуңа күрә социаль челтәрләрдә гаилә турында сөйләргә яратмыйм. Бу экосистемага ниндидер теге кертемнәр кирәк түгел һәм белмим, әйтәләр бит теге бәхет тынычлыкны ярата дип. Шуңа күрә кайбер җырчылар моны инде теге төп үзләренең төп контентлары да, төп аудиториялары өчен чыгаралар. Мин алай бик итәсем килми. Чөнки минем гаиләм, ул минем гаиләм. Әмма ләкин хатынымның, балаларымның фотографияларын социаль челтәрләрдә күреп була. Тик менә тормышыбызның ничек барганын күреп булмый. Әйе. Барысы да габади. Тормышның ничек барганын күреп булмый, ләкин
Рөхсәт итсәң инде, без әз генә калып алар идек. Синең тормышта шундый момент була. Алмаз Корбанов кыска гына вакыт аралыгында 17 килограммга ябуга да, бүтән тормыш кыйммәтләре дә үзгәрәйме, төнге клублар да бер читкә китәйме? Бу периодтан соң Алмаз үзгәрдеме? Әлбәттә, монда төп сәбәбен дә әйтеп китәргә кирәктер бит инде. 2017 елда, март айында, менә туган көн алдыннан дип әйтик инде, 25 һәм 26 мартта олы кызның Айлинның 4 ай яшендә дип әйтәләр инде. 4 ай вакытында баш миенә кан салды. Гомумән алганда, кайбер табибларның җавапсыз булганына күрә, менә шундый хәл килеп чыкты. Айлин комада ятты 5 көн. Гомумән алганда бик авыр хәлдә. Теге дөньядан аны бүтән инде җаваплы, адекват табиблар кайтарлар дип әйтик инде. Тартып чыгардылар. Бу сезнең гаиләне, сезнең тормышка булган карашны бөтенләй үзгәртә торган вакыйга. Әлбәттә. Чөнки тормыш икегә бүленә. Бу вакыйгаларга хәтле булган тормыш һәм инде тормышны гомумән алганда яңадан башлау. Тормышны бүтәнчә төзү, бүтәнчә күрү, бөтен нәрсә үзгәрә. Һәм сезнең тормыш тулаем Айлинның тормышы белән яши башлыйсыз сезәйме? Чөнки ул инде хәзер нәкъ менә әти белән нәнинең һәрвакыт ярдәме астында гына. Әлбәттә. Әлбәттә. Ул инде реабилитациялар, табиблар, Рәсәйнең көньягында инде андагы реабилитацион центрларында булмаган җир калмады ахырысы. Шактый йөрелде Рәсәйнең көньягына. Аллага шөкер, үзе йөри башлады. Менә анысы бик канәгатьләндерә, бик зур шатлык. Зур җиңү инде бу сезнең зур эшегез дә. Зур җиңү, без кичкенә генә җиңүләргә, кичкенә генә адымнарга, теге сау сәламәт балаларның гадәти уңышлары, безнең олы кызыбызның менә шундый уңышлары безнең өчен зур бәйрәм. Бу зур шатлык. Бүтәнчә карасаң, гомумән алганда бүтәнчә. Гаиләдә бер-берегезгә карата мөнәсәбәтләр үзгәрдеме? Хөрмәт үсте. Минем уйлавымча, хөрмәт үсте, хөрмәт чыныкты. Гаилә гомумән алганда чыныкты. Һәм аннан соң сезнең туды икенче сабыегыз. Айша. Ансын Ут. Анса ут, субханалла, биргән Ходай уңган бодай. Ансы булдыра, партуздыра ансы. Субханалла. Бер-берсен яратышалар, иң мөһиме. Айша садикка киткәндә Айлин теге юксынып тора, елап бала кайчаган. Инде Айлинны бер җиргә алып китсәң, Айша эзли башлый. Шулай. Менә еш кына менә мондый моментларны кешеләр сөйләмәвен кулай күрә. Алмаз, син ничек уйлыйсың, ни өчен икән? Берәүдә карасаң, мин дә бит сөйләмим идем бер кемгә. Шул. Моңа синең бер дә әйткәнең юк иде. Бәлкем кемдер бу ситуациягә теге үзен жәлләтмәкче була дип, нитмәкче була дип уйлый торгандыр. Белмим, бу кешенең үзеннән тора. Кайбер кешене бит мондай ситуациялар сындыра. Психик яктан, физик яктан без менә гаиләдә дә сөйләшәбез, бу вакыйгалар кайран гына сәламәтлекне алды. Күпме сәламәтлек калган икәндер теге резервуарларда. Моны беркем белми. Әмма дә ләкин
теге 17-18 елда мәсәлән булган фотоларны карыйбыз һәм бүгенге фотоларны карыйбыз. Урысча әйткәндә, мы конкретно сдали. Вот, кешеләр нишләп әйтми, бәлкем үзенчә бу проблемадан теге әйтмәсәм, проблема чыкмаса, бәлкем ничектер качып булыр дип уйлый торган. Җиңелрәк булыр дип. Бәлкем, чөнки һәрбер мондый ситуациялар алар индивидуаль. Һәр кешенең моңа реакциясе индивидуаль. Гаиләләрдән, мәсәлән, әти яки әни чыгып китәргә мөмкин. Түзмичә. Әлбәттә, чөнки бу мондый агымда яшәү ул чыннан да катлаулы. Әмма ләкин бу синең балаң. Син үз вазифаларыңны тиешлесен эшләргә тиеш. Иң җиңеле ул чыгып китү. Кемгәдер калдыру, әйме? Әлбәттә. Иң җиңеле шул. Без җиңел юллар белән йөрмибез. Шуңа күрә замандары белән шөгыльләнә башладык. Әйе. Барысы да әле шул вакыттан бирле башланган дип әйтәсең килә инде синең. Ләкин бүген син бик бәхетле әти дип беләм мин. Шөкер. Аллага шөкер, биргәненә шөкер. Син бу ситуацияларны үзеңә инде кабул итеп, алар белән яшәргә өйрәндең. Иң авыры бу ситуациядә, беләсезме, иң авыры кабул итү иде. Бу бит бу ситуацияны син нәрсә дип уйлыйсың, менә кешеләрдә күргәндә? Бу миндә түгел, бу кешедә жәлләп куясың, аннары онытасың. Ерак кебек тоела. Ерак кебек тоела. Үз гаиләңдә мондый нәрсә булып чыккач, иң беренчедән нишләп минең белән булып чыкты бу дип. Минем белән булып чыгарга тиеш түгел иде ул дип. Шундый уй фикерләрдә беренче көнне Айлин реанимациягә эләккәч, минем үләсем килде. Но кем ничек? Кемгә ничек? Ну, менә шулай. Вот. Шуннан да шулай. Һәм нишләптер менә безнең әйләнә тирәбез, мин нәрсәгә игътибар иткән, без беренче тапкыр студент вакытта безне алып барганнар иде чит илгә. Һәм мин анда әз генә темадан читкә киттем инде. Бик күп инвалидларның урамда булуын күрдем дә һәм беренче уйлап куйдым. Әйтәм, монда бигрәк күп икән алар. Аннан соң кайтып үзебезнең статистиканы укып, бездә алар тагын да күбрәк икән. Ләкин без ничектер менә юмабыз кебек бу теманы, шуннан да бар ул анда әйбер. Безнең кешеләр теге кыерсытып әйтүем түгел, әмма ләкин менә мондый нәрсәгә әзер түгел. Белмәсәң куркалардыр, теге андый балалар белән, андый кешеләр белән аралашсаң, үзеңә егыр дип куркалармы, ниндидер сихер юлы белән яки белмим. Тик безнең кешеләр күп очракта моңа әзер түгел. Читтәрәк булса, минем белә булмас кебек. Баран ситуация. Әмма Менә гадәттә кеше тормышында шундый вакыйгалар булганнан соң, үзеңдә дә казынасың, нидер сораулар да бирәсең һәм аның артыннан нидер нәтиҗәсе дә була, Синең нәтиҗәң ниндирәк менә бу очракта? Бу ситуация белән параллель уздырсаң, менә теләгем яки теге месседж дип әйтәләр бит инде бүгенге көндә андый нәрсәләргә үзегезгә эш сайлыйсыз икән, әти яки әни шул эштә яхшырак эшләрсең дигәнне тыңламаска, үзеңнең күңелеңдә нәрсә утыра, син менә мин бу эшне 100%, 110%-ка яхшы башкара алам дисәгез, менә шундый юнәлешне, җаның тарткан юнәлешне сайларга кирәк. Димәк инде әйтәләр бит по призванию, менә теге Ходай биргән эш кешесе, Ходай биргән табиблар бар, Ходай биргән укытучылар бар. Менә бөтен өлкәдә шундый кеше булып була.
Менә шушы гаилә, яшәеш турында сөйләшә башлагачтын, бер караганда инде мин менә сине белгәч аңладым, ни өчен шулай булганын. Икенче яктан караганда, кайбер кеше өчен яңалык булыр, син шәһәрдә үскән, ул синең җырларыңда да ишетелә, Горький, анда Декабрь, шундыйрак сүзләр бар. Аннан соң син шәһәрнең үзәгендә яшәгән, һәм бүген син авылда яшисең. Менә шулай бер көндә бүтән фатирларны әйберләрне сатасың да, авылга кайтып китәсең. Нәрсә белән бәйле булды бу? Бу авылда яшисең, бу авыл Казанны тирәтеп тора. Казанны тирәтеп торса да инде. Үз йортың белән яшәү кулайрак, рәхәтрәк. Теге күп кенә танышлар, сәхнә кешеләре күбесе күченеп китте, алар белән дә аралашканда әйтәләр бит кайберәүләр. Миңа рәхәт, мин әнә трусиктан да урамга чыгып китәм, рәхәтләнеп йөрим. Теге үз йортымның территориясендә. Син шәһәрдә шулай йөреп кара, наряд чакырталар да алып китәләр үзеңне. Теге белгән маршрут буенча. Шуңа күрә үз йортың белән яшәү уңайлырак, рәхәтрәк, тынычрак, машина куярга урын бар, һава чистарак, кирәк икән скважинаны казытасың, теге җир астыннан чип-чиста су эчәсең. Теге бик күп уңайлы яклары дип әйтик инде. Шуңа күрә син хәзер инде әтиәнеңдә үзең белән алып киттең. Башта без күчендек гаилә белән, аннары бер елдан соң безнең урамга ук әти белән әни күченделәр. Өч урам бездән өстәрәк, мин бер туган апам яши, җизни белән, гаиләсе белән. Менә теге без бер тирәдәрәк бөтенебез. Һәм син шулай яшәй. Төрлечә була диген. Төрлечә була инде, әлбәттә, төрлечә була. Һәм инде минем кабинетымның тәрәзәсеннән, минем вектор җырында ул юлларны ишетеп була. Мин күчендем төп үзәктән, китәр диеп борчуларым, каршы алар өчен тимер кышларым кайтканын мин күрәм аэропортны, һәм инде тимер кышларым самолетларның ничек кайтып төшкәннәрен, һәм инде очып киткәннәрен. Бу минем өчен элек-электән ниндидер теге могҗизалы теге мизгел булмаса, ләкин күңелне ничектер җылытып, тетрәндереп тора торган мизгел иде. Мин аэропортны гомумән алганда яратам. Теге самолет белән сәяхәтләрне бик яратам. Шуңа күрә аэропортка якынрак күчендә, һәм инде кабинетымның тәрәзәсе әлбәттә тагын кабатланып китәм. Аэропортка карап тора. Минем өчен бу мөһим. Тимер кышлар кайткан. Тагын нәрсәләр мөһим синең өчен? Мөһим әйберләр күп алар. Лилия, бу бер тапшыру кысаларында гына сыйдырып. Менә бүген хәзер. Коронавирус күрсәтте сәламәтлекнең буш сүз Түгел икәнлеген, сәламәтлек теләүнең. Сәламәтлек әлбәттә. Әйтәләр бит, Стив Джобстан сорап карагыз, байлык исәнлекне кайтарамы дип. Белгәнебезчә, ул инде теге начар авырудан үлеп китте. Кулларың, аякларың булса, башыңда сөрмәдә эшләсә, дөрес эшләсә, барысы да яхшы була. Бу сәламәтлек һәм инде менә шушы комплектующийлар дип әйтик. Эшләп тору. Иң мөһиме бүгенге көндә шул. Күп кеше өчен. Һәм дөрес юнәлештә эшләү ул уйларның. Һәркемнең үз юнәлеше дөрестер. Шуңа күрә һәркемгә үзенеке дөресәе. Менә синең барыбер да сәхнә юлың турында, сәхнәгә булган өметләрең, планнарың турында сөйләшәсе килә. Менә хәзер яңа җырлар әкрен-әкрен барлыкка килә бит. Менә туган көнең уңаеннан музыкаль площадкаларда чыкты яңа җырың. Тагын югалмассыңдыр бит. Ишетербездер бит инде без ул татарча рэпне. Татар рэп... Гомумән рэп нәрсә ул синең өчен? Кеше канында күп кенә вируслар яши. Менә шуларның берсе минем өчен ул рифмалар, аны төрлечә атап була. Рэп, хип-хоп, анда ритм блюз төрлечә. Ләкин менә бу рифмалар дип әйтик инде. Бу ритм ул
канымда яшим, мин аннан ничектер баш тартмакчы идем. Ул бәлки бетәр дип уйлаган идем кайчандыр. Ләкин минем бар берничә дустым, алар дөрес әйтергә юк, алар мине типкеләп торалар, теге давай эшләргә кирәк, эшләргә моны язарга кирәк. Бармы яңа җырлар, брат? Әлбәттә. Алам каләмне кулга һәм яңадан язам җырлар. Кара мин ничек әйбәт беләм синең иҗатны. Алар этәргеч булып торалар. Ул булса да Ринат Галиаскар, мин дә заманында кушамат таканым танылмаган шагыйрь дип, ул аны хэштег булып алды да, аңа зур рәхмәтемне белдерәм. Иң авыр чакларда бик зур эмоциональ, мораль ярдәмче булып торды. Әле күптән түгел генә тагын күрешеп, теге сөйләшеп, без umuman алганда бик информатив обмен дип алышу дип әйтик инде. Шундый очрашулар безнең гади тормыш турында сөйләшә алабыз, теге сәхнә тормышы турында сөйләшә алабыз. Илназ Гарипов, Айваз Садыров, бу инде әлбәттә шулай ук иҗади кешеләр, шәхесләр дип әйтим. Әле безнең тагын бер дустыбыз бар, арабызда, аны да әйтеп китәсем килә, ул булса да Фаил дустыбыз. Бу кешене иҗат форматында беркем белми, әмма дә ләкин без җыелган чакта фотоларда бу кемсең дип сорап торалар. Ул да әлбәттә теге бик зур ярдәмчебез барыбызга да, һәм менә шундый кешеләрнең яныңда булганда, сине этеп торганда, синең бернинди дә бүтән чараң калмый. Әйе, бу чыннан да иҗат кешесе өчен бик мөһим, бик. Шуңа күрә әйтәм бит, бер мәлне шулай җыелышып утырганда, син нәрсә утырасың? Нәрсә көтәсең син дип. Шулай Илсия Бадретдинова белән Ринат Галиаскар безне таныштырды. Аның белән дә хайран сөйләшеп утырганы бар. Апа ишетсә, зур сәлам барысы өчен дә рәхмәт. Аннан да эшләргә кирәк. Сиңа эшләргә кирәк дип, менә шундый безнең бит әле бик кызыклы момент булып алды. Безнең дип түгел инде. Минем бер җырым бар, сәхнәнең чын йөзе дип атала ул. Әйе. Ул җырда Илсия Бадретдиновага кагылышлы юллар бар. Ул инде татар җыры турында, татар җырының бер елы турында кемгә кызык тыңлап алырсыз. Һәм инде без Ринат Галиаскар белән күрешкәч, Илсия Бадретдинова да утырадыр. Без утырдык та, әйтәм, исәнмесез, ул әйтә, исәнмесез дип. Һәм Ринат менә булай каранып утыра. Сугышыгыз инде ди. Әйтәм, тип нәрсәгә сугышырга? Илсия тыңламаган булган ялгышмасам, һәм инде без бу хакта да 1 сәгать тирәсе сөйләштек. Минем өчен менә бик шундый яхшы тәэсир Илсия карата, менә ул адекват кеше. Менә адекватның зур А хәрефе белән адекват кеше ситуацияны төрле яклап без менә сөйләшеп алдык та, менә шулай шуннан соң дуслашып та киттек без. Шуңа күрә менә мондый этәргеч кешеләр була торып иҗат итмәү, минемчә, әле алар бит теге хисләрдә уйныйлар. Син сәләтле кеше, тавышың бар, син рифмаларын туры китерә аласың, син менә гәүдәң бар, син нәрсә утырасың, син нәрсә көтеп утырасың? Кайберәүләрдә ул юк, алар теге сәхнәгә чыкмакчы булалар. Син нәрсә утырасың? Һәм инде бу чыннан да ниндидер уйландыра. Мин инде гел әйтәм, теге сезгә читтән яхшырак күренә. Мин үзем турында бер нәрсә әйтә алмыйм. Иртә белән уянам, күзгә карыйсы килми. Менә бар булганы минем үз турында шундый фикер. Кеше читтән караганда, читтән күзәткәндә бәлкем шулайдыр. Минем бер Күрә белгән кеше күзәтсә. Әлбәттә, чөнки минем бер зур гына ул комплекстер дип уйлыйм мин. Бар шундый психологиядә термин синдром самозванца дип атала. Самозванец татарчасын бәлкем булса, аста менә монда язып җибәр. Менә булай язып җибәрер. Ул нидан гыйбарәт? Менә сиңа нәрсәдер бирелә, Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсәдер бирә, бүтән кешеләргә бирмәгән әйбер.
һәм син уйлыйсың, мин лаекмы моңа? Син үз-үзеңне бетерә башлыйсың. Миннән лаеграк кешеләр бар. Менә бу кеше мәсәлән, ул тырышрак, ул менә аның тавышы бар, аның сәләте бар, яки бүтән юнәлешләрдә булса, бүтән ниләре бар. Менә шулай бер миндә көчле һәм мин әлеге мизгелләрдә белмим ничек аны менә басырга яки бетерергә. Ләкин психологка барасым килми. Үзеңдә эш инде алар барысы да. Әлбәттә. Үзең белән үзеңне якалап алып. Менә Һәм син миңа шулай ачык җавап бирмәдең. Бүген бармысың сәхнәгә кайту теләге? Чыннан да менә күңелдә язылган җырларны альбомга чыгарып тамашачыга кабат җиткерү. Мин сиңа сорауга белән җавап кайтарам әле. Сәхнә нәрсә соң ул бүгенге көндә зур сәхнә? Менә ихтияҗ кара менә бер нәрсә борчыймы? Хәзер соңрак бәлки мин сиңа җавап бирәмен, чөнки сәхнә ул һәркемнең үзенеке бит инде. Мин берчә күрәм, син икенчечә күрәсең. Тамашачы өченче төрле күрә. Шуңа күрә монда теге менә алгебрада бар, менә бу шулай кагыйдә дигән. Ә монда юк андый тасвирлама дип әйтим инде. Нәрсә борчый мине һәм менә бу шушы минем әйләнә тирәмдә эшләгән кешеләрне бүген менә өлкән буынга тыңларлык җырлар бар. Алар яраткан җырлар һәм өлкән буынга әле эшләрлек кешеләр бар. Һәм урта буынга нәрсәдер бар. Мин әле кемнеңдер концертларына йөрисем килә, барып кайтасым килә, нигә бер булса да. Менә шул ук рэп юнәлеше, шул ук менә җиңел юнәлеш. Безнең балаларыбыз тыңлардай, я булмаса менә үсеп килүче буын тыңлардай, шул ук рэп юнәлеше. Алар бит әкрен генә юмыла бара, аңлыйсыңмы? Татар сәнгатендә. Бу бит шулай сәнгатьне шиклей безнең. Татар сәнгате бит ул бер төрле генә булырга тиеш түгел. Иң мөһим әйбер бит менә бездән соң килгән буыннарның шул ук татарча сөйләшү, татарча җырлавы. Соңгы арада менә бу уйлар бургычлый мине. Син әле балаларың мәктәпкә кергәч, сине дә бургычлый башларлар. Борынгылардан кемдер әйткән, кызганычка каршы теге исем фамилиясын әйтеп бирә алмыйм. Без калдырганы балаларыбызга, аларга кирәк булмаячак, теге тулайым без теләгәнчә. Әйе. Алар өчен аларның замандашлары кирәклесен эшләячәк. Син үз замандашларың өчен эшлисең. Мин гомумән алганда мин иҗат итәм. Мин эшләмим. Минем теге әйтәләр бит целевой аудитория, төп аудитория. Мин белмим кем минем төп аудиториям. Мин тыңлаучылар өчен эшлим. Минем әйткәнем бар, теге тыңлаучылардан бер кеше калса, мин хәтта аның өчен иҗат итәчәкмен. Чөнки музыка теге минем өчен ул минем персональ психологым. Әйтә алмаган әйберләрне мин утырам да язам. Шуңа күрә юллар арасында менә өлкән кешеләр тыңлаган әйтәләр, бу нәрсә соң бу? Менә бу язды да рифмга туры килмәде, менә бу җирдә, теге җирдә туры килде. Һәм менә бу җөмләдә әйткән сүзе икенче җөмләгә туры килми. Юллар арасында карарга беркем теләми. Чөнки бүгенге көндә безнең эстрадада теге артык җырлар балаларга шәйнәп бирәләр бит, теге тешләре булмаган балаларга. Шәйнәп бирәләр дә авызына тыгып куялар. Уйланырга, ниндидер фикер йөртер өчен җырлар бик сирәк. Бу бит инде мин белмим, бу кемнең проблемасы? Бу безнең тыңлаучының проблемасымы? Иҗат итүчеләрнең проблемасы? Гомумән алганда безнең проблема бу. Яки бу минем проблемам, минем караштан гына проблема. Дөресен әйтә алмыйм, тик бу менә минем уй фикерем. Мин шуңа күрә миңа әйтәләр, ник син теге шаян, күңелле җырлар язмыйсың? Теге менә радиода җырлар дип. Мин андый җырларның көненә 6-ны яза алам, 7-не яза алам. Бер вот теге бер нинди кыенлык күрмичә. Просто сүзләрне куй, аннан икенче җырга күч тә, сүзләрне алыштыр урыны белән. Монда бер нинди авырлык юк. Мәсәлән, чыккан җыр, туган көнгә чыккан җыр, теге сөлге чигәм дигән кушымта белән. Ул җырны 2 ай яздым мин. Минем психланганны хатын гына белә. Кабинетта шүп йөргән әйберләр анда, теге прям конкретный психозга килдем мин, чөнки 4 сәгать утырасың, каләм тотып дәфтәр алдында һәм бер нәрсә яза алмый.
Юк, буш. Теге каналны күрсәтмәгәндә белый шун бармы? Теге ак тавышда менә шундый нәрсә. Котырып бетәдер. Хатын әйтәдер, утыр машинага бер җиргә барып, китеп тор, монда тынычрак булыр иде. И үзеңнең башыңа ниндидер уй фикерләр бәлкем кирер дип. Венера Паганиева белән яздырылган җыр Бигайбә дип атала. Ансы 6 ай язылды. 6 ай бер җыр. Менә ничектер шулай. Бигайбә. Мондый теге банкет җырларын җырларга, точнее, дөресрәге банкетта җырлана торган җырларны язарга берни авырлыгы юк. Ләкин синең Мин язмыйм, мин андый җырлар язмыйм. Ләкин бу синең турыда түгел. Юк. Минем өчен мөһим иҗат, минем өчен эз калдыру мөһим. Ниндидер үземнең кичерешләремне, үземнең бүгенге көнгә карата карашымны җырларга туплап, бу информацияны яки бу полуфабрикатны дип әйтик, син әйтмешли буыннарга калдырырга. Бәлкем 100 ел үтәр, кемдер тыңлап карар да әйтер, бүгенге көндә дә шулай ук бит. Күп кенә җырлар, элеккеге җырлар син тыңлап кара, мәсәлән, тирән фикерле җырлар. Бүгенге көннең чагылышы әлбәттә анда күреп була. Чөнки кыйммәтләр дәвам итә инде. Буыннар арасында да. Иске найкларымда әле дә шидилләр тузаны, әле дә тузмаган. Син сөйләмә тузга язмаганны, сөйләмә ни була алганын. Эндәшмә артык булса сүзләр, югалтма битенне, килмәсә хәлеңнән өскә күтәр алмасаң, өстөрәмә төпкә. Җыяңгыр астында бием соңгы тапкыр синең кочагыңда. Җыяңгыр астында синең кочагыңда. Бүген Алмаз Корбанов һәм Шәкүр икесе бергә уртак фикерне тиз табалармы? Аларның конфликтлары юк. Юк. Чөнки Шәкүр ул Алмаз Корбановның яки Әмирхан Корбановның бу шулай ук минем икенче исемем, социаль шелтәләрдә мин шулай язылган. Алмаз исемем мин паспортымны алыштырмадым, шуңа күрә кемгә уңайлы Алмаз дип дәшә, кемгә уңайлы Әмирхан дип дәшә, кем Шәкүр дип дәшә, аермасы юк гомумән алганда. Буларның өчесенең дә бер конфликты юк. Чөнки алар өчесе дә бер кеше. Бер нинди Ни өчен шундый күп тәхәллүсләр кирәк? Рэп юнәлешендә бу киң таралган бу күренеш, чөнки ниндидер альтер эго яки икенче караш, теге бер кешенең икенче карашы, менә мәсәлән, нидән зур сәхнәдән киткәч, профессиональ сәхнәдән киткәч дип әйтик, мин Дали тәхәллүсе белән эшләдем. Хәтерлим. Бу тәхәллүс астында язылган җырларның 90% Шәкүрнең иҗатыннан түгел, яңгырашыннан аерылып тора. Алар бүтәнчәрәк. Менә бүгенге көндә тыңласаң, мәсәлән, беренче альбомны, икенче альбомны һәм өченче альбом шул тәхәллүс астында чыкты. Мин аны шулай мәйданчыкларга кертергә тырышырмын. Анда чагыштырып була. Аермасы бар. Бу тәхәллүс, икенче тәхәллүс астында эшләү, бу тормышның бер этабы. Һәм инде теге төрле тәхәллүсләр белән эшләү бернинди кыенлык, бернинди проблема китерми. Бәлкем татар сәхнәсендә иҗат итүче кешеләр куркалардыр, чөнки аларны бер исем фамилия белән беләләр. Тәхәллүс астында эшләсә, бу бит яңадан бөтенесен нольдан башлап, үзеңә тагын исем ясарга кирәк дигән сүзне аңлата. Татар сәхнәсендә гомумән алганда бер тискәре күренеш бар. Бездә ниндидер яңалык кертергә яки нәрсәдер үзгәртергә яратмыйлар. Чөнки нәрсәдер үзгәртә башласаң яки яңалык кертсәң, син үз-үзеңне дискомфорт зонасына кертәсең. Бу зонада инде исә
теге табадагы йылан кебек хәрәкәтләнергә кирәк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Күбесе зур массага ошарга тырышалар. Теге менә мин шундый яхшы социаль чирләрдә бөтен кеше яхшыдыр инде ул гомумән алганда. Бары тик яхшы ракурслардан күрсәтә үзен, матур сөйли, матур белмим, тота үзен. Ләкин тормышның социаль чирләрдән кала бүтән Шын ягы да бар бит. Шын ягы да бар. Шуңа күрә үзеңә идоллар теге ясарга кирәк түгел. Үзеңә теге кайбер кешеләр бит сәхнә кешесен күрсәләр, ничектер югалып калалар, хәтта күргәнем бар кешеләрнең куллары калтырый башлый. Бу бит нәрсә аңлата? Кеше телевизорда, кеше радиода һәм хәзер ул монда үзе. Ул кеше шундый ук әйтәм бит теге йолдыз тузаннан ясалган тире, җон һәм ит сөякләр белән бер нигә җыелган. Барысы да габгади. Бүген нәрсәләр турында хыялланасың? Нәрсәләр, нинди планнар белән яшисең гомумән? Мин планнар турында сөйләмим беркемгә дә. Минем хыялларым да бар, планнарым да бар, әмма ләкин бу ябык китап. Мин бу хакта беркемгә бер нәрсә әйтмим. Чөнки кешегә әйтеп куясың да, ул аннары шуңа ашмый, яки үзенчәлекле рәвештә шуңа аша, һәм инде кешесенә карап тора. Булмаган бу малай. Нәрсә малай, булдымы? Шуңа күрә барысы да монда Аллага тапшырган дип әйтәсе генә инде. Бүген менә синең тормышыңда бик кыйммәтле дип атаган әйберләр дисәләр, син нәрсәне әйтер идең? Менә 3 сүз белән генә. Гаилә, янымдагы кешеләр һәм безнең сәламәтлегебез. Шул гына. Ә музыка? Музыка бит инде ул Булар булса, музыка булыр. Әлбәттә. Арттан этеп торучылар булмаса, ул янымдагы кешеләр, гаиләм булмаса, аңлап торучылар, һәм дә сәламәтлек булмаса, хәтерләсәң, музыка белән шөгыльләнгәндә тавыш связкаларына 2 тапкыр операция булды. Кайбер җырларда ул хәтта аны ишетеп тә була. Тавыш ул утырып беткән, мондыйрак тавыш. Кемдер язган иде бу тавыш вообще сексуаль дип. Мондый сексуаль тавышны үзегезгә булсын, миңа кирәк түгел. Рәхмәт. Шуңа күрә менә музыка ул көнкүрешнең, тормышның бер өлеше. Янындагы гаиләң булса, янындагы кешеләр булса, гаскәрең булып торса, һәм инде сәламәтлегең булса, барысы да була. Ашарга була, эчәргә була, көләргә була, шатланырга, бергә елашырга була, музыка язарга була, сәхнәдә чыгарга була, Коткарырга була. коткарырга була, әлбәттә. Без инде теге сменадагы егетләр белән бердәм булып бетеп, төрле ситуацияларда булдык. Утта да булдык, суда да булдык, биеклектә дә булдык. Шуңа күрә аларга шулай ук бары тик яхшысын гына телисем килә. Гаиләләрендә, эшләрендә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Мен алганда барлык кешеләргә. Бар менә тамашачыган инде әйтер сүзләрең, һәм без синең белән инде әкрен генә нуктада куярбыз. Иң авыры ул тамашачыга ниндидер сүз Фикер әйтү. фикер әйтү чыннан да, чөнки теге кайбер тапшыруларны карап утырасың, һәм инде ахырда сүз әйтегез әле дип кеше нәрсәдер әйтә башлый, һәм син күрәсең кешенең әйткән сүзләре Әзер түгел. әзер түгел генә түгел, ул аннан килмәгән. Ул кешедән чыкмаган сүзләр. Теге тәңгәл килмиләр. Бу кеше белән әйтелгән сүзләр тәңгәл килми. Шуңа күрә теге урыслар әйтә, на злобу дня дип, үземнән чыгып әйтәм, сау сәламәт булыгыз, бердәм булыгыз. Һәм бәхетле булыгыз, һичшиксез. Нинди генә ситуацияларда булмасагыз, һәрбер караңгы көннән соң таң ата диләрме? Шуңа күрә шулай. Кояш барыбер чыгачак. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт сиңа, Шәкүр, Үзегезгә рәхмәт. бүгенге әңгәмә өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен, әлбәттә. Шундый бераз
психолог кабинетында отырган шикелле булдым. Дөнья тукта. Дөнья тукта. Зур рәхмәт. Рәхмәт, әле алда синнән перспективага көтеп калабыз. Җырлар, теге шкафның соңгы комодына бикләмә. Утыр, яз, бармы яңа җырлар барат дип сораганда, бар дип әйтерлек булсын. Берүк Мин гадәттәгечә языла дип әйтәм. языла. Язылу процессында. Язылу процессында. Чөнки җыр чыгару ул чыннан да зур процесс, авыр процесс, теге Аңлашыла. болай гына түгел. Аңлашыла. Уңышлар сиңа барлык өлкәләреңдә, тормышыңның, иҗатыңда, эшеңдә, коткару эшендә бигрәк тә зур сәлам, зур рәхмәт безнең съемочный группадан дип әйтик, безгә ярдәм иткән өчен, шулай ук бергә эшләп алырга туры килде бит. Бәләкәй генә эш булса да, әйме. Гаиләңә зур сәлам, барысы да яхшы булсын. Амин. Амин. Теләкләрегез үзегезгә мең кат әйләнеп кайтсын дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Бүген бездә кунакта рэп башкаручы дип әйтергә кушып утыра әнә үзен, рэпер дип әйттерми. Рэп башкаручысы Шәкүр булды. Үзен инде шаблоннарга, кысаларга тыкмау өчен менә шулай без аны яшьлектән якын күрәбез һәм яратабыз. Уңышлар телибез сезгә дә шулай ук. Хөрмәтле тамашачыбыз, уңышлар көтелебез. Нәкъ бер атнадан кабат күрешербез. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.